Безнең телерадио компания Русфон Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген Казаннан 2 яшьлек Мәликә Хасанованың тарихы. Кызның 2 аягы да авыр диагноз куелган. Аны дәвалау өчен гаиләгә шактый күләмдә матди ярдәм кирәк. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Мәликә кунакларны шын хуҗабикә кебек каршылый. Кайнар чәй, җиләк җимеш белән сыйлый. Табын әзерләргә, рәсем ясарга бик ярата. Тик аякларындагы каты авыру аңа башка балалар кебек яшәргә һәм үсәргә ирек бирми. Кызның 2 аягына да артрогриппоз диагнозы куелган. Бик авырлык белән генә йөри. Мәликәгә 2 яшь кенә әле, шул вакыт эчендә 4 операция кичергән. Йокы да аның өчен сынау. Кыз махсус фиксаторларда йокларга мәҗбүр. Алда тагын берничә катлаулы хирургик операция ясау мәҗбүри. Чалыш аякларны турайтырга, мускулларны күчереп утыртырга кирәк. Баланың аяк табаннары үсешендә зур кимчелекләр күзәтелә. Хәзерге вакытта дәвалауның терапия курсы тәмамланды. Дәвалауның киләсе этабына күчәргә кирәк. Аякларын төзәтү өчен берничә кат гипс салабыз. Шуннан соң аякларның төзәлүенә ышаныч артачак. Мәликәгә операцияны Ярославль белгечләре ясаячак. Дәвалауга һәм аннан соң тернәкләнүгә 565 600 сум акча җыярга кирәк. Әтиәнисенең бу кадәр акчасы юк. У меня есть вторая дочь, ей 3 года, а вот ей 2. Ну вот у них год разница. Минем олы кызым бар, аңа 3 яшь. Ул менә бакчага йөри һәм анда шигырьләр ятларга бирәләр. Мәликә хәтта тизрәк тә ятлый. Минем хыялым аларның бергәләп мәктәпкә йөрүләре, бер-берсенә ярдәм итеп укулары. Бу хыялны тормышка ашырырга без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Мәликәнең әти-әнисе ярты миллион сумнан артык торган операцияны түли алмый. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дет үсү белән СМС хәбәр җибәрү дә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр тулы мәгълүматны безнең телерадио компания һәм Русфон сайтлары аша белә ала. Ания Габадуллина, Александр Шмагин, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.